Авылларда сойлап алу туры узганнан соң иң яхшы чыгышлар Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында тамашачыларга тәкъдим ителде. Авыл клублары һәм мәдәният йортлары бу чарага бик җаваплы караган. Республика ветераннар советы бик җөнең 80 еллыгына багышлап үзешчән сәнгатьтә катнашу ветераннар арасында конкурс ясаган. Менә быел инде 8нче тапкыр була, ул 2 елга бер генә була. Менә шушы карарны тормышка ашыру максатыннан бездә районыбызда шушы конкурста катнашу, фестивальдә катнашу мөмкинлеге тудырды. Бу конкурста пенсия яшендәге булган барлык үзешчән сәнгатьтә катнашуны яратучылар катнаша алалар. Чыгыш ясаучылар бәйгегә бик җитди әзерләнгәннәр. Репетицияларга йөреп, чыгышларын профессиональ дәрәҗәгә җиткереп шомартканнар. Biz oluşaq marknaqlar, xatira ansambli, opalar bilan bik ustajlarga biyoga ustalığımız var indi. Bu bayramga indi biz bik köpten әзерләндек. Jıl sayın biz o bayramga qatnaşabız. Мен Ташлыяр авылынан келдім. Һәр бер үткән чарада авылда катнашып киләм. Смотр концертларында маскировочный сеткалар ясыйбыз, шәмнәр ясыйбыз. Скандинавия таяклары белән иш белән йөрибез, кызлар белән һәрберсендә дә теләп катнаша. Өлкәннәр авылда оештырылучы барлык спорт, мәдәни, күңел ачу чараларында актив катнашалар һәм яшьләр өчен үрнәк булып торалар. Biz менә 10 ел китте, Байык балкышы дигән ансамбль төзедек. Авылда безнең Байык суыннан киләм икән, матур итеп җырлаучыларга бик бай. Шуңа күрә 10 кешедән торган ансамбль төзедек, бик матур итеп, барлык җирлектә үтә торган чараларда катнашабыз. Аның өстенә әле шушы ансамбльдә катнашучылар белән матур түгәрәкләр оештырдык. Үзешчәннәр тамашачыга 50-гә якын номер тәкъдим итте. Районда халык уен кораллар, фольклор, вокаль, бию ансамбльләре генә дистәгә җиткән. Ялгыз җырчылар, нәфис сүз осталары, милли музыка уен коралларында уйнаучылар да матур чыгышлар күрсәттеләр. Конкурсантларның һәр кайсы затлы киемнән хәрәкәтләре уйланылган. Гомумән, профессиональ артистлардан бер дә ким түгел сәхнә тоткан өлкәннәребез. Найля Салахова, Джинар Нуртинов, Муслим телевидениесе.